Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Бишбүләк районының башкорт авылдары хакында һүз сыкканда, Дим буендагы авылдарды гына телгә алалар. Әмма Ык елгаһы башында утырган борынгы авылдардың халкы ла үзләренең башкорт икәнен таный. 13-нче буат адагында Алтын Урда таркалгас, башкорт җирләре Казан, Себер, Нугай ханлыктарына бүленә. 300 елга якын Нугай ханлыгына буйгынган 1000 ырыуы Рус дәүләтенә кушылу юлын хайлай. 16-нчы буат уртаһында 1000 ырыуы башлыгы Кәнзәфәр бей Ак батшага бара. Ул Дим буендагы ерләрдә асабалык грамотаһы алып кайта. Ык елгаһы буйлары башына алып тамагына тиклем Кыр елан ырыуының асаба ерләре. Кыр елан ырыуы халкы Казан ханлыгына яһак түләй, яу саба, мал-бал етештерә. Бүген 1000 башкортлары биләмәләренә күрше Кыр елан кабиләһе башкортларының яңа Биктәш авылы тарихы менән таныштырмакчыбыз. Бишбүләк районының башкорт авылдары Ознай, Айыт, Акъяр, Биккол, Дүсән, Ифәкәй, Елбулактамак, Күсәй, Канакай, Каскын, Моразым, Тукай, Тулыбай, Яңа Биктәш. Бишбүләк районының Сухаричинский авыл советына караган Яңа Биктәш авылы Ык елгаһы башындагы башкорт авылдарының береһе. Ык елгаһының һул ягында ултырган борынгы Биктәш авылын хәзер башкорт урамы дип хәтерләйдәр. Борынгы Биктәш авылының Ык башы дигән атамаһы ла булган. Архив документларын өйрәнгәннән соң, авыл картлары белән байтак кына сөйләшкәннән соң инде бу авылның исеме, аның килеп чыгышы, кайдан килеп чыккан, кемнәр яшәгән, нинди урында яшәгәннәрен бераз төшендем инде мин. Менә бу архив документларга караганда безнең Яңа Биктәш авылы Бишбүләк районы биләмәсендә иң беренче авылларның берсе булып китә. 1000 Бишбүләк районына ул 17-нче гасыр башыннан аның территориясенә күченеп халыклар утыра башлый. Менә шуларның иң беренчесе архивта документта телгә алына Мустафа Скоп кешендә Яңа Биктәш дигән авыл. Хәзер инде өйрәнә торгач, тикшеренә торгачтан белдек инде безнең Яңа Биктәш авылы шушы Ык елгасы буена, ул ярның сул ягына иң башта башкортлар күчеп килгәннәр. Тамян дигән авылдан. Тамян дигән авылдан башка авыллардан да булган инде ул. Күбрәге инде шул авылдан күчеп килгәннәр. Меңле ырыуыннан була башкортлар. Шулай итеп авыл барлыкка килә инде. Безнең Биктәш урыны бик күңелле, урманлы, җәнлекләргә бик бай була инде ул. Менә сөйләр аюлар да бар иде дип. Менә монда бер кул инде аю кашкан кул дип атала безнең. Ык елгасы бик киң, матур елга булган, балыкка бай. Тирәнлеге 5-7 метрга җитә дип алына Аксакованың метеостанция данларын алдым инде шунда инде. Киңлеге 15-25 метр булган инде. Менә шушында җирне яратып инде башкортлар күчеп килгәннәр. Авылга нигез халусы Биктәш Биктәев Кыр елан олысының асаба башкорты һәм укымышлы мулла була. Шуга күрә лә авыл зур мәсетле булган. Биктәш мулла авылга күскенселәрне дә кабул иткән. Улар менән килешүдәр төзегән. Биктәш бит 1600 елда. Авыллар булса, например, Морадым авылы 1760 елда, Исакай авылы 1730 елда. То есть бездән соң уже 130 ел соң утырганнар, күчеп киткәннәр. Например, Морадымга безнең авылдан 10 һәм артыграк кеше күчеп утырган хуҗалык. Ошаткан или агай-инесе белән шунда күчеп утырган инде. Авылның тагын 20 хуҗалыгы киткәннәр, Бәләбәй районына тагын шундай ни бар инде. Авыл халкы белә безнең менә Ык елгасының сул ягы башкорт ягы дип аталган. Бөтен авыл кешеләре бөтенсе беләләр. Кайсы якта башкорт ягы? Тиякта булган Ык елгасының сул ягында башкортлар яшәгән. Онда башкорт кешеләре арасында бик күренекле генә, заманына карата инде муллалар булган,
Алар инде халыкны дин ягыннан өйрәтү ягына, алар анда бер мәчет булган башкорт ягында, зур гына шундый урам булган инде. Бу якта безнең барбер башкортның элекке башкортлардан калган, ата-бабадан калган яшьләр бу якка күчеп утырды инде. Моны бу дугайлар сазлыклы булганнар, әрәмәлек булганнар, утыру өчен уңайсыз булганнар. Ну, соңа табан инде җир уңдырышлы ерләр кирәк булган бит инде. Моны 1896 елларга караганда уже безнең авылда игенчелек белән шөгыльләнә башлаганнар. Анда малчылык, игенчелек, умарта тоту, моны шуның кебек һөнәр белән шөгыльләнгәннәр. Моңа инде яхшырак урын кирәк булгандыр инде күрәсең, менә шундый җир шәшәрдәй, бәрәңге утыртырдай, мал тотардай көтүлекле урыннар күчкәннәр икенче якка. Акның уң ягына күчеп, анда да ярт кырыена бик утырмаганнар, читкә китеп утырганнар, куррак җиргә. Бишбүләк районының Яңа Бикташ авылына Кыры Йылан ырыуы башкортлары нигез салган. Гүзәл табигатьле Ык елгаһы үрендә төякләнергә ынтылучылар күп була. Биктәш Мулла 1782 елда Вятка ягыннан килгән гаиләләргә, Силәбе өязе Каратабын олысынан килгән башкортларга ла йер бүлеп бирә. Иген сәсергә, урман кыркырга, бесән сабырга рөхсәт итеп килешү үтеде. Тик Олыташ асты дигән төбәккә генә барырга рөхсәт итмәй. Мустафа Хатылганов дигән кешегә лә йер бирелә. Оның артынан күп халык килеп урынлаша. Һәм авыл бер усыр Мустафа авылы дип йөртелә. Төп авылга нигез салган кешенең Биктәштең исемен яңартып, бүгенге авыл Яңа Биктәш дип атала. Тарихка бәйле менә безнең әүлия кабере диләр инде. Халык мин белә белгәннән бирле шул кабер бар инде безнең әүлия кабер. Элекке борган кешеләр аны казып алып караганнар. Караганнар бу бер сугышчан җитәкче булган инде ул. Вот бөтен үзенең боевой снаряжениесе белән күмелгән дине, кылычы да шунда, киемнәре дә шунда, сары сакаллы, олпат кына кеше булган инде ул. Вот яңадан кире күмгәннәр, ул безнең изге урын санала инде. Халык ширләсә үзенә шунда менеп үзенә дава эзли инде. Анан улылар әйтәләр, менә әүлия кабере безнең авылны бәлә казадан саклый дип. Әйтәләр, менә күрше авылларда давыл фәлән чәйне куптарып алып киткән, менә Биктәш тыныч калды, безне әүлия саклый дип әйтәләр инде. Шуннан соң шул тау турныңна шишмә чыга инде. Халык гомер буена шул якларын шуннан су алдылар. Ханай бабай дигән бабай инде агач утырткан бер малай тугашманнан инде бер истәлеккә. Шул агач үсеп, аңа хәзер бер 200 еллап артык булмаса инде, бик юан гына агач ул шундый. Авылга килгән кунаклар инде вот шуңа барып фотога төшереп, шуны истәлеккә алып китәләр инде үзләренә. Әүлия кабере безнең саклана инде, ул изге урын булып саклана. Яңа Биктәш мәктәбенең музее бик бай. Авыл китапханаһыннан китап укучылар өдөлмәй. Яңа Биктәштән сыккан күренекле хәрбиләр, мәгариф, сәнәгать кешеләре арасында Үзбәкстанда финанс министры булып эшләгән Галимьян Шафиков, Фиргана калаһы прокуроры Гумәр Латыповтар бар. Уның улы Нурали Латыпов «Что, где, когда» телевизион уйыны аша бөтә илгә танылды. Безнең авылдан чыккан күренекле генә язучыларыбыз бар. Менә Әхмәтшин Габдулла Габдрахман улы инде, ул шушы авылдан чыккан, башкорт ягыннан инде, аның торган ягы башкорт урамында иде. Аннан соң монда 4 класс бетергән, ул чагында 4 класс булган инде. Аннан соң Исламбактага барып укып, аннан газеталарда эшләп, журналист, язучы, драматург булып китте инде ул. Аның Тальян гармон дигән пьесасы менә бөтен Башкортстанны яңгыратып йөрде бит инде, бик шундый үзенчәлекле пьеса, матур пьеса булды инде. Аның менә шушы авылда яшәгән, шушындагы кешеләр турында язылган инде ул пьесада. Безнең якташлар арасында күп кенә районда эшләгән мәктәп директорлары бар инде. Бик күп кенә кешеләребез район чемпионы булып орденнар алган кешеләребез бар. Даяркалар арасында бер 6 даярка бар безнең орден алган. Бик алдынгы механизаторларыбыз бар. Күренекле шундый узак еллар эшләгән район чемпионнары булган шушындый комбайнерларыбыз, трактористларыбыз бар, механизаторларыбыз бар. Бишбүләк районының Яңа Биктәш авылында Кыры Йылан ырыуы башкортлары яшәй. Яңа Биктәш авылы халкы
1834 елгы, 1859, 1870 еллардагы халык исәбен алу мәгълүматларында башкорт һәм кирмешәк башкорт припущенниктары дип исәпләнә. Әмма 1920 елда халыктың исәбен һәм милләтен күрәләтә булып күрһәтү башлана. Бу вакыттар буе башкорт булып яшәгән авыл халкы татар дип теркәлә. Авылда быгаса башкорт теле укытылмаган. Бүгенге яңа Биктәштә яшәгән 400 кешенең яртыһы үзләренең башкорт икәнен белә һәм таный. Башкорт булам мин. Картәшәемнең ата ягы меңнегә керә. Минем бу әсәсе ягы Догматыга керә дидерге. Мурадым Исакайлар, Исламбахтылар, булар барбар башкорт авыллары. Шушы безнең картайтаймнар килгән, аталары килгән, шурда килгән индалар, булар барбар. Мәчет кырында бер бәләкәй генә мәдрәсәләр бар инәме белгәндә. Муллалар шушы авылныкылар, аның күбесе шул репрессиядә китте шул инде. Бәләбә яклары да действительно 40 елны руы яшәгән. Без там яннан килгәчтән инде шул меңле руына кагылабыз. Үзебезнең дә безнең сөйләшү татарча түгел. Менә дин буе башкортлар бит инде ата инәем дип сөйлиләр инде. Менә шулай дип сөйлиләр безнең. Менә әтем үзем шулай ата инә дип йөридер. Башкорт инде башкортлар инде шуннан калган. Шул боталыбрак әйткән инде. Киткән сөйләшү. Анан уку да бит инде элек татар телендә булды инде. Әлифба Казаннан чыккан, татар теленә чыккан китап бит инде. Шулай өйрәнеп киттек. Башкортча укыту юк инде элек. Менә хәзер башкортча өйрәнәйин балалар, өйрәнәләр, укыталар. Менә шулай итеп үзебезнең нәселне, руны дигән кебек өйрәнәләр, төшенәләр, югалтмыйлар. Менә шуны әйтәсем килә инде минем. Күчеп, анда да ярт кырыена бик утырмаганнар, шиткә китеп утырганнар, куррак җиргә. Бишбүләк районының Яңа Биктәш авылына Кыры елан ырыуы башкорттары нигез салган. Гүзәл табигатьле Ык елгаһы үрендә төякләнергә ынтылучылар күп була. Биктәш мулла 1782 елда Вятка ягыннан килгән гаиләләргә, Силәбе өязе Каратабын олысынан килгән башкортларга ла йер бүлеп бирә. Иген сәсергә, урман кыркырга, бесән сабырга рөхсәт итеп килешү үтеде. Тик Олыташ асты дигән төбәккә генә барырга рөхсәт итмәй. Мустафа Хатылганов дигән кешегә лә йер бирелә.